Ни разу зашить мои алманы. Буду перекармливать. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру балаларга милли тәрбия бирү усуллары, Татарстандагы милли балалар үзәкләре һәм оешмалары, әлеге оешмаларның тәрбия методиклары, балаларга йогынтысы, телне саклау һәм үстерүдәге өлеше хакында. Баланың аңа үсү, белеме арту, чын барлыкны танып белүе һәм зур хәрефтән кеше булып тәрбияләнүе аның туган телен яхшы белүенә бәйле. Милләткә карата ихтирам хисләре тәрбияләгәндә милли мирастан файдалану аеруча да мөһим. Ул баланың телне үзләштерүендә бер корал булып тора. Туган тел белем һәм тәрбия алуга ачкыч ул. Балалар үзәкләрендә, балалар бакчаларында белем бирү һәм тәрбия процессында иң мөһиме балаларны кече яшьтән үк ана теленә күнектерү. Бөек мәгърифәтчебез Ризаэттин Фәхретдин бала чакта алынган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дип язып калдырган. Баланың характер үзенчәлекләре, туган телгә карашы, аң белемгә омтылышының күп өлеше буыннан буынга күчә. Гаилә мөнәсәбәтләре булачак шәхеснең формалашуына хәлиткеч йогынты ясый. Балага дөрес тәрбия бирүдә ата-ананың абруе зур. Аларның шәхси үрнәге генә балаларның мәхәббәтен яулый ала. Төрле татар нәшриятләре бар. Мәсәлән, Юл басма нәшриятын без бик яратабыз, анда инде бишектән алып балаларга яраклаштырылган китаплар бар. Без аны үзебездә кулланабыз. Балалар аны бик яратып укыйлар, тыңлыйлар. Һәм икенче мөһим әйбер ул әлбәттә аралашу. Бала белән сөйләшкәндә кызым дип башлап, аннары русча дәвам итү бу мәгънәле әйбер түгел инде. Кызым дип башлагачтан җөмләне тулысынча татарча әйтеп бетерергә кирәк. Шул гаиләдә татарча әти-әни сөйләшсә, бала даны сеңдереп үсәчәк. Татар халкы борын-борыннан гаиләгә, тәрбиягә зур игътибар биргән. Ана бала өчен иң якын кеше, иң зур авторитет. Әни аша баланың тормышка карашы, мөнәсәбәте һәм ихтирамы тәрбияләнә. Халыкта шундый әйтемнәр бар: атаны күреп ул үсәр, ананы күреп кыз үсәр. Ясында ни күрсә, ышканда да шул булыр. Гаиләдә татар теленә омтылыш бар икән, милли үзаңны тәрбияләргә ният булса, безнең өчен бу иң бөек максат. Сөйләм үсешенә бәйле рәвештә сабыйларның логик фикерләү сәләтләре, зиһеннәре, игътибарлары, танып белү эшчәнлекләре дә үсә. Шулай ук аларның әхлакый, эстетик, физик үсешләре дә бергә үрелеп бара. Характердагы тиешле сыйфатлар формалаша. Балаларны туган телгә өйрәткәндә түбәндәге максатларны истә тотарга кирәк. Сүз байлыгын арттыру һәм активлаштыру, өйрәнеләчәк темага кызыксыну уяту, авызлар ассоциациясе белән эшләү, аралашу вакытында үзара ярдәмләшү мөхитен тудыру, яңа методик алымнар куллану, грамматик күнекмәләр формалаштыру, диалогик һәм монологик сөйләм күнекмәләрен үстерү, татар балалар әдәбияты һәм фольклоры үрнәкләре белән таныштыру, татар халык мәдәнияте турында төшенчә бирү. Туган телгә өйрәтү һәм сөйләмне үстерү эшчәнлегендә төрле алымнар, чаралар кулланыла. Шундый чараларның берсе бармак уеннары. Хәрәкәтләнү активлыгы югарырак булган саен балаларның сөйләме тизрәк һәм яхшырак үсеш ала. Сөйләм сыйфаты төрлелеге белән аерылып тора. Бармак уеннары баш мие эшчәнлегенә, интеллект үсешенә уңай йогынты ясый. Физиологлар, психологлар үткәргән тикшерүләрдән билгеле булганча, хәрәкәтләнү һәм сөйләм моторикасы үзара тыгыз бәйләнгән. Туган телне кече яшьтән үзләштерү өчен тагын кайсы алымнарның отышлы һәм үтемле булуы хакында укытучы педагоглардан төгәлрәк итеп аңлатучы булмас. Игътибар киләсе сюжетка. Балалар белән эшләү һәрбер яшьтә үзенчәлекле. Минем өчен соңгы елларда үзем өчен бер яңа юнәлешне ачтым. Ул бишектән үстерү юнәлешендә, бишектән үстерү дәресләрен алып бару. Бу дәресләрдә балалар әниләре белән килә. Телне үзләштерү, телне өйрәтү, я булмаса милләтебезне яраттыру, горурлык хисен тәрбияләүдә бала белән аерым эш кенә югары нәтиҗәләр бирми. Бу эш ана белән
birlikte башкарылса гына, ул яхшы нәтиҗәләргә ирештерә, ул аның нәтиҗәсе күзгә күренә. Лютия ханымның фикерләрен калган тәрбияче, укытучы, җитәкчеләр дә җипләде. Аларның тәҗрибәсенә ышансаң, балага туган телне өйрәтүне гаиләдән башлаудан да отышлысы юк. Бүгінгі күндә бик күп мөмкинлекләр бар. Телевидение, татар медиасы, мөмкинлекләр күп, аларны кулланырга гына кирәк. YouTube'та беләсез инде татарча сыйфатлы мультфильмнар бар. Шо НТВ телеканалы балаларга аеруча кызыклы бит инде. Шуңа әти, әни дә үз өлешен кертсә, милли тәрбиягә, бала әлбәттә туган телен яратачак, туган телен белеп үсәчәк. Туган тел белән бер рәттән чит телләрендә өйрәнү бик мөһим. Безнең илдә рус, инглиз телләрен белү мәсьәләсе дә актуальлеген югалтмый. Укытучы апалар әлеге фикерне кат-кат тасдиклады. Ләкин туган телне корбан итү бәрабәренә түгел. Шәйхиман Нур шигыре дә татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел дип юкка кабатламыйдыр. Балада туган телгә мәхәббәтне тәрбияләр өчен әлбәттә безнең генә беренче адымнар аз булачак. Беренче чиратта ул гаиләдән килә. Чөнки әти-әни бала өчен ул зур бер дөнья. Һәм ул дөньяга ышанычны да, ничек дөньяга карауны да бала әти-әнигә карап күрә. Әгәр дә әти-әни татар теленә хәтта үзенең сәләте булмаса да, сөйләшергә бик үк теләмәсә, яисә килеп чыкмаса да, мәхәббәте бар икән, татарларга карата, милләткә карата, мәхәббәте күңелдә булганын күрсәтә икән балага, бала да шулай ук ышаныч белән бүтәннәргә дә, шул ук телгә ярату белән үсәчәк. Һәм каядыр ниндидер мөмкинлек туса, монда балалар бакчасы, киләчәктә мәктәп, аннары ниндидер оешмалар, ул һәрвакыт омтылачак. Әти-әни ярата икән, димәк бала да ярата. Шуның өчен бары тик мәхәббәттә генә төп нигез. Уен кызыксыну һәм белемгә омтылу утын кабыза торган ычкын ул дигән Василий Сухомлинский. Бала уйнаганда телне өйрәнә, үзенең җитди эш белән шөгыльләнгәнен сизми дә кала. Уеннар тәрбия бирү дәресенең максатына юнәлдерелгән булырга тиеш. Балаларны башка телгә өйрәткәндә дидактик уеннар, лото, домино кебек уеннар куллану отышлы санала. Бу бигрәк тә уенчыклар, киемнәр, яшелчә һәм җиләк-җимешләр темасын үткәндә файдалы. Мәктәптәгечә яшьтәге бала укый белми, ләкин пиктографик язуны укый ала, шуның аша телне өйрәнә. Гадәттә балаларга пиктограммалар белән эшләү бик ошый, нәтиҗәсе дә югары. Бала җөмләдәге сүзләр тәртибен схема пиктограммадан күреп сүзләрне искә төшерә һәм телдән җөмлә төзи. Балаларның 8 яшькә хәтле сенситив период дип атала. Менә шушы сенситив периодта синтаксисны ишетеп, аңлап өйрәнү, үзләштерү аларга җиңеләйтелгән, ул аларга җиңел бирелә. Гаиләдән соң телне үзләштерергә ярдәм итүче төп чыганакларның берсе булып балалар бакчасы. Аннары инде мәктәп тора. Мондагы мөхит балага психологик яктан рәхәт булуы, укытучы яки тәрбияче тудырган атмосфера тел генә түгел, башка фәннәрнең тиешенчә үзләштерүенә дә зур йогынты ясый. Баланы кабул итү, баланы ярату, гаиләне кабул итүдән башлана. Менә гаилә шул мөхиткәләгә бала ачыла, дәресләргә яратып йөри, монда яратып килә, мине монда яраталар. Татар теле ул ниндидер авырлык түгел, татар теле ул ярату мөхите, ул ниндидер җылы дустана, шундый җылы гаилә мөхите дип аның шундый башында шундый бәйләнеш туа. Психологлар һәм педагог, галимнәр әйтүенчә, файдалы гадәтләр булдыру өчен иң кулай вакыт мәктәпкәчә тәрбия алу чоры. Бары тик милли хисләр хөрмәт ителгән гаиләдә генә без яңа буында гуманлы, культуралы, чын мәгънәсендә әхлаклы, милләтенә хөрмәт белән карый торган кешеләр үсүен күрербез. Әлбәттә инде барысы да гаиләдән килә. Һәм гомумән мөхиттән килә. Без менә сәләт мәктәбендә шундый гаилә мөхитен булдырабыз. Һәм гомумән мөхиткә килгәндә инде без шундый күп телле мөхит, әмма инде татар теле безнең өчен төп булып тора. Чөнки татар теле ул безнең өчен су кебек, судан башка яшәп булмый. Һәм менә шул мөхиткә килгәндә ул әлбәттә инде укытучының бала белән аралашуы, нинди телдә узуы шулай бик мөһим. Без инде күбрәк татар телен кулланабыз. Һәм аралашудан тыш төрле менә шундый интерактивлар үткәрү, очрашулар үткәрү, чаралар. Менә шул мөхиттә булганда бала барыбер татар телен сеңдерә үзенә һәм инде кулланырга тырыша. Аның өчен бу мотивация була. Һәм инде балалар үзара татарчада сөйләшсәләр, безнең өчен бу иң зур шатлык булыр иде. Һәм инде без шуңа омтылабыз.
Методикалар, ысуллар күп һәм төрле. Татарстанда эшләп килүче милли балалар үзәкләрендә, кайбер татар балалар бакчаларында телне өйрәтү буенча эшчәнлек шактый нәтиҗәле алып барыла. Балада милли үзаң, мәдәни кыйммәтләр тәрбияләү зур һәм җаваплы эш. Беренче чиратта бу юнәлеш өчен гаилә җаваплы. Ансыз милли үзаңны үстерү мөмкин түгел диярлек. Тик бала гаиләдән тыш яшьтәшләре башка балалар белән дә аралаша, дөньяны танырга өйрәнә. Шуңа күрә милли рухлы балалар бакчалары, мәктәпләр булуы бик мөһим. Хосусый үзәкләр балалар бакчаларыннан аермалы буларак, балаларга һәм аларның әти-әниләренә өстәмә белем бирергә юнәлгән. Алар балаларга кызыклы һәм файдалы курслар оештыра, нарасыйларның үсешен кайгырта. 2011 елда Казанда ачылган Сабыйлар үзәге берничә ел дәвамында Башкалада мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен татарча эшләп килүче бердән-бер үзәк иде. Соңрак бу исемлеккә Ябалак дип аталган яңа үзәк өстәлде. Әлеге үзәкләрдә татар телендә татар рухлы дәресләр, курслар оештырыла. Инглиз һәм татар телләренә өйрәтү курслары алып барыла. Мәктәпкә әзерлек, иҗади остаханә, менталь математика кебек тә аерым дәресләр каралган. Сабыйлар үзәге татар телен чит телле балаларга өйрәтү дәресләрендә алып бара. Бүген әлеге балалар бакчалары ничек яши? Нинди яңалыклары бар? Шул хакта сюжет карап үтик. Сабыйлар балалар үзәге ул ерак 2011 елда башланып китте. 2 яшь әни, беренче улларын тудырган гына һәм балаларына шундый күп төрле белем бирергә тырышкан 2 әни, Ләйсән Галевиева һәм Алима Салахутдинова башлап үз балаларын төрле дәресләргә йөртә башлыйлар. Балалар татарча гына белә, үзләренең балаларына дип шундый үзәк ясыйлар. Бу эш иң беренче дәресләрдән башлана, шундый кичкенә балалар өчен татарча дәресләрдән алар программасын төзиләр, төрле методикаларга нигезләнеп, аларның өчен татарча җырлар яздыралар. Музыка с мамой дигән методиканы татарчага тәрҗемә итеп, авторларыннан рөхсәт алып, аларны шул 40лап татарча җыр яздыралар, фольклордан, шул методикадан тәрҗемә итеп, һәм дәресләрен башлыйлар 2011 елда. Ремонт бара үзәктә, Спартаковская урамында. Аннары үсеп китә, сабыйлар, төрле юнәлешләр барлыкка килә. Балалар бакчасы, ярты көнлек кенә балалар бакчасы барлыкка килә. Ләйлә ханым үзәкнең төп өстенлеге итеп татар теле белән бер рәттән башка телләрдә дә белем бирә алуларын атады. Әти-әниләрен нәкъ менә шушы деталь җәлеп итә дә икән. Шуннан да әйләнә тирә дөнья дәресләрен татар һәм шул ук вакытта инглиз телендә дә өйрәнә алу искиткеч шәп түгелмени? 2020 елда безнең беренче сыйныфыбыз башланып китте. Спартаковская урамында хәзер безнең татар мәктәбе эшләп килә. Хәзер ул балалар 2нче сыйныфка күчәләр. Бу елны безнең әле мәктәпкә әзерлек сыйныфы да менә башланып китә, Алла бирсә. Бүтін безнең шундый балалар бакчасы булсын ди, я мәктәп булсын ди, алар бүтенсе комплекс рәвештә баралар. Татар теле генә түгел, тулаем инглизчәне өйрәнү, мәктәпкә әзер булу, әйләнә тирә дөнья, нейропсихологик яктан баланы үстерү, логопед булсын ди, психолог эше ди. Бүтән юнәлешләребездә без шундый комплекс рәвештә эшлибез. Милли тәрбия бирүче оешмалар булар гына түгел әле. Мәктәп яшендәге балаларны тәрбияләүдә зур өлеш кертүче Татарстан Республикасының Сәләт яшьләр оешмасында атап үтәргә кирәк. Аңа 1994 елда Җәүдәт Сөләйманов тарафыннан нигез салына. Балалар лагере буларак ачылган әлеге оешманың бүгенге көндә эшчәнлеге аеруча да киң кырлы. 2020 елда Сәләтләр Асылташ дип аталган үз мәктәпләрендә ачтылар хәтта. Сәләт мөхитендә тәрбияләнгән балаларда милли үзаң югары, татар теле беренче урында тора.
Безнең Асылташ мәктәбе ул Бәләкәш клубынан үсте. Бәләкәш клубы инде ул сәләтле гаиләләрен берләштерүче шундый бер зур клуб иде. Һәм инде анда гаиләләр саны да, балалар саны да елдан-ел арта барды. Һәм инде безнең менә Асылташ мәктәбе ачылып китте. Һәм Асылташка килгәндә аны инде Җәүдәт абый Сөләйманов үзе уйлап чыгарды. Чөнки инде Асылташның мәгънәсе бик тирән. Һәрбер бала уникаль, һәрбер бала бик сәләтле. Һәм инде безнең өчен алар һәрберсе дә Асылташ булып, менә елдан-ел шул сәләт мөхитендә, сәләт мәктәбендә үсәләр дә инде. Һәм менә шундый Асылташлар булып, алдагы тормышларында инде үз урыннарын табып, сәләтле шәхесләр булыр дип өметләнәбез. Сәләт инде 2 дистәдән артык тарихлы оешма. Аның хакында артык сөйләмәсәк тә ишетеп, күреп беләсездер. Бүгенге сәләт дөньясы татар халкының киләчәктә тормышка ашачак хыялларның өлгесе һәм нигезе. Сәләт ул белемгә, фәнгә тартылган балаларны, аеруча акыл сәләтләрен төрле конкурсларда, олимпиадаларда күрсәткән балаларны барлау, сайлау, үстерү мөхите. Сәләт мәктәбендә хәзер 2 сыйныф бар, 1-нче һәм 2-нче сыйныфы. 1-нче сыйныфында 20 бала тупланды быел, 2-нче сыйныфында 15 бала. Балаларыбыз бик сәләтле, бик шук, актив, бик яхшы гаиләләр, Аллага шөкер. Һәм инде без гаиләләр белән бик тыгыз элемтәдә. Алар гел дә безгә булышалар һәм алар менә сәләт тормышында һәм сәләт мәктәбе тормышында шулай бик актив. Әйткәнемчә, әлегә безнең сәләт мәктәбендә 2 сыйныф, 1-нче һәм 2-нче сыйныф. Әлбәттә инде без ул балаларыбыз белән алга таба да үсәбез һәм инде якын арада без өметләнәбез аерым үз бинабыз булыр дип һәм үз бинабызны булдыргачтан без инде әзер балаларны 1-нче һәм 11-нче сыйныфка кадәр алып барырга һәм инде шул балалар санын тупларга без әзер. Балаларда татар теле дәресләре ишетеп аңлау, аралашу, иҗади башлангыч, уйлау сәләтен үстерә. Татар халык уеннары, бәйрәмнәре, гырыф-гадәтләре белән таныштыру туган телебезгә, туган җиребезгә, халкыбызга мәхәббәт уята. Балага кичкенәдән милли тәрбия бирү чыннан да мөһим гамәл. Үзенең кемлеген, нәселен, ата-бабалары тарихын, үткәнен белү, аңлау өчендә кешегә телен белү кирәк. Теле юкның иле юк дип юкка гына әйтмәгәннәр. Башка милләтләрне яхшырак аңлар өчендә үз телеңне, милләтеңне яхшы белергә кирәк. Бүгенге көндә Татарстанда эшләп килгән сабыйларга телне өйрәтүдә, милли тәрбия бирүдә бәйләп бетергесез өлеш кертүче үзәкләр һәм оешмаларның тагын да чәчәк атуын, киңәюен, максатларына ирешүен телибез. Ябалык балалар бакчасы ул нигездә безнең гаиләбез проекты. Өйләнешкәнчә ирем дә, үзем дә татар чараларында без актив катнаша идек. Үзебезнең шәхси милли проектларыбыз да булды. Һәм инде гаилә кургач милли үзаңлы кешеләр буларак без тәҗрибәбезне берләштердек һәм татар балалар бакчасына нигез салырга булдык. Чөнки Казанда ул вакытта андый балалар бакчасы юк иде, әмма бик кирәк иде. Бүгенге көндә дә аңа ихтыяҗ бик зур. Бүген Эльза ханым гаиләсе белән башка проект башлап җибәргә уйлаганга, бакчага яңа җитәкче алганнар. Алия ханым исә беренче чиратта ябалыкның нигезен саклап калу төп бурычым. Аннары инде уңай яңалыклар да кертергә буладыр дип белдерде. Өстәмә юнәлешләр буларак һәр вакыт каядыр үсү мөмкинлеге бар. Без төрле илләрдән, төрле милләтләрдән тибәйтик яңалыкларны шулай карап, аларны кертергә тырышабыз. Мәсәлән, шул ук ашау мәсьәләсендә балаларның тәннәре сихәтләнсен, файдалы ризык белән ашатсын өчен менә якын арада костный бульон кертергә телибез. Мәсәлән, аларның микрофлорасы өчен файдалы булсын өчен. Шулай ук тыштан индидер уеннар күбрәк булсын өчен өстәмә бассейннар куйдык хәзерге вакытта. Җәй көне мөмкинлекләрне кулланып калыр өчен, җәй белән ләззәтләнер өчен хәзерге җәй аен шуңа басым ясыйбыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Балалар безнең киләчәгебез. Һәр бала үзенең туган телен, тамырларын белеп үсен. Һәр ата-ана балаларын тәрбияләүгә тиешле игътибар бирсен иде дигән теләктә калабыз. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Без бүгенге тапшыруда балаларга милли тәрбия бирү усуллары, Татарстандагы милли балалар үзәкләре һәм оешмалары, әлеге оешмаларның тәрбия методиклары, балаларга йогынтысы, телне саклау һәм үстерүдәге өлеше хакында сөйләштек. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.